Татар әдәбияты тарихы музейі һәм Шәриф Камал мемориаль фатирында Дәрдемәнд истәлегенә багышланган видах күргәзмәсе үтә. Тулырак мәгълүмат хәбәрчебез язмасында. 2021 елда татар халкының иҗтимагый мәдәни тормышында зур урын алып торган Дәрдемәнд Закир Рамиев вафат булуына 100 ел тулды. Әдәбиятыбызның классик шагыйре, җәмәгать эшлеклесе, сәнәгатьче һәм хәйрияче Закир Рамиевның тормышына һәм иҗатына багышланган күргәзмә эшли башлады. Аның октябрьдә үткәрелүе дә бик үзенчәлекле. Аның көненең нәкъ менә 20 октябрь булуы ул символга бәйле түгел. Ләкин октябрь айы Дәрдемәнднең вафат булган айы, ул 9 октябрьдә вафат булган. Ә инде ноябрь айында, 23 ноябрьдә аның туган көне. Шуңа менә бу ике вакыт арасында урталык итеп без менә шушы көнне сайладык. Көз айы, туган айы да, аның вафат булган айы да хәсрәт чигүче, менә моңсу, газап кичерүче дигән мәгънәгә ия булган псевдоним Дәрдемәнднең бу да инде безнең көзгә туры килә, һәм аның иҗатында да ел фасыллары символикасы көчле. Дәрдемәнд белән бәйле булган документаль чыганаклар, фото һәм шәхси әйберләрне әлеге күргәзмәдә күзәтергә була. Шулай ук ел дәвамында музейда Дәрдемәнднең тормышына һәм иҗатына багышланган лекциялар үткәрү дә каралган. Искәндәр Гыймалдинов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яулыклары.